Яңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Татарча диктант акциясенә республика районнары кушылды. Бөгелмәдә әниләрне зурлыйлар. Татарстанда инвалидлар декадасы башланды. 25-26 һәм 27 ноябрь көннәрендә барлык татар дөньясы татарча диктант язды. Быел татарча диктант 7-нче тапкыр уза. Узган елны анда дөньяның 4723 ноктасында 1,23,738 кеше, 34 ил, 71 Россия Федерациясе төбәге катнашкан иде. Әлеге чарада кемнәр катнашты, диктант тексты авыр булдымы? Быелгы диктантның үзенчәлеге нидә? Барсы хакында алдагы сюжетта. Татарча диктант Россия Федерациясе һәм дөньяның төрле шәһәрләрендә барлык теләгән кешеләр өчен ирекле һәм бушлай. Акциядә һәр кеше катнаша алды. Алар алдында диктант язу өчен махсус бланк һәм ручка куелган иде. Бераздан диктант башланды. Залда туры эфирда матур тавыш яңгырады. Һәм өметендә синең бүгенге көнеңдә генә туарга мөмкин. Диктант 40 минутлап дәвам итте. Соңыннан оештыручылар өстәлләрдән кәгазьләрне җыеп алдылар. Яшьләр үзәгендә 50-дән артык катнашучы, муниципаль хезмәткәрләр, иҗтимагый совет вәкилләре, югары уку йортлары һәм урта махсус уку йортлары студентлары җыелган иде. Мы рады, что наша молодежь, наши студенты активно сегодня. Без яшьләребез, студентларыбызның актив рәвештә әлеге акцияны хуплавына шатбыз. Бу чыннан да татар телен популярлаштыру, халык мәдәниятен үстерү һәм мондый зур чараларда актив катнашырга тиеш. Активно принимать участие в таких грандиозных мероприятиях. Шунысы куанычлы, яшьләр белән бергә Әлмәт муниципаль районының хезмәткәрләре дә бик теләп катнаша. 3нче ел рәттән инде без менә шушы матур мәхәббәт залда балалар һәм яшьләр үзәгендә менә шушындый чарага теләп катнашабыз. Һәм әйтәсе килә, менә бүгенге акция инде ул бик зур әһәмияткә ия. Телебезгә булган, мәдәниятебезгә булган мәхәббәтне, карашны, шулай ук аны үстерүдә, саклауда тагын бер адым булыр. Һәм яшьләргә дә бездән менә шундый зур үрнәк, киләчәктә дә бу эшебез дәвамлы булса иде, нәтиҗәле булса иде дигән теләктә калам. Диктантны кәгазьдә яки сайтта клавиатура ярдәмендә язып булды. Онлайн язучылар нәтиҗәләрне шундук шәхси кабинетта белә алды. Офлайн мәйданчыкларда язылган диктантның нәтиҗәләре 27 декабрьдән соң diktant.tatar сайтында билгеле булачак. Олия Байрамалова, Милена Валиева, Булат Усманов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакай районны мәктәпләрдә бөтен дөнья татарча диктант акциясенә кушылды. Татарча диктант татар теленә кызыксынуны арттыру, әдәби телдә дөрес сөйләм һәм дөрес язу күнекмәләрен үстерү, орфографик һәм грамматик хаталар ясамыйча язу теләге уяту, татар теле белгечләрен һәм туган тел, татар теле укытучыларын тагын да популярлаштыру максатыннан үткәрелә. Мондый чара шәһәрнең беренче мәктәбендә дә зур оешканлык белән узды. Тулырак Эльмира Шарифуллинада. Дәрес татар халкының бөек шагыйре Габдулла Тукайның туган тел җыры белән башланып китте. Дөрес сөйләм, дөрес язу буенча үз белемнәрен сынап карарга укучылар белән бергә төрле яшьтәге район халкы катнашты. Кемдер әле тәүге кабат, ә кемдер мондый акциядә елда катнаша. Татарча диктант яз чарасына елда йөрибез, бик яратып йөрибез. Бу бик кирәкле чара, чөнки татар телене һәр татар кешесе белергә тиеш. Һәм үзенең белгәнлеген күрсәтергә, тикшерергә тиеш дип уйлыйм мин. Нурия Хаҗипова территориаль иҗтимагый оешма җитәкчесе. Беренче мәктәп укучылары белән даими татар телендә аралашабыз. Үз балаларыбызда да телгә мәхәббәт тәрбияләргә омтылабыз диде. Бүген дә үз белемен тикшереп карарга булган. Бу диктантны без ел сайын язабыз. Һәр вакыт шушы диктант язган көнне киләбез, бик теләп киләбез. Менә бүген дә бик күп халык килгән. Монда безнең үзебезнең территориядә яшәүче жительләр, әтиәниләр, укытучылар катнаша бүгенге диктант язуда. Без үзебезнең татар телен һәр вакыт алга этәрү өстендә эшлибез. Шуңа күрә дә бүген үзебезнең белемнәребезне тикшергә дип килдек. Язма эш Зөлфәт Хаким иҗатыннан 1 сәгатьтә ничә мизгел бар исемле текст буенча барды. Әбелхаят, һичберәүгә дә үзенә язган хезмәттән артыгын да, кимен дә бирми. Әмма кеше барыбер яхшыга өметләнә.
Мәктәп директоры Дамир Фаттахов сүзләренә караганда, быел беренче мәктәп базасында узган диктант язуда 177 укучы, 50дән артык район халкы катнаша. Бу акция бик матур һәм мин кирәк дип уйлыйм. Чөнки татар теле онытмас өчен, татар теле үстерү өчен, татар күңеле, татар дөньясын үстерү өчен бу бик кирәк акция дип саныйм. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Бөгелмәнең татар мәдәният үзәгендә Эдуард Гафиятуллинның традицион концерты булып узды. Аны бу юлы әниләр көненә багышладылар. Татар җырлары яңгыраган җанлы чарада Айгөл Шәрәфиева булып кайтты. Эдуард Гафиятуллин җырга булган мәхәббәтен әтисе яклап булган әби-бабайларына бәйли. Алар бик матур җырлаганнар. Эдуард та калышмаган. Бабасы аны урындыкка бастырып җырлата торган булган. Хәзер Эдуард чын артист, татар мәдәният үзәгенең йөзек кашы. 46 яшендә булуга карамастан 38 елын сәхнәдә уздырган. Бүгенге концертны әниләр көненә багышлыйлар. Әниләргә төрле сезонда инде төрлечә я яз көне 8 мартка я булмаса көз көне инде концерт ясарга тырышабыз. Әниләргә багышланган бу ялгышмасам 7нче концертым инде менә шушы. Күбрәк инде без махсус заказларга табынып ясадык концертны. Теге я бу җырны заказ бирәләр безнең тамашачыларыбыз. Әниләргә җырлап торган минем өчен бик зур дәрәҗә. Эдуард Гафиятуллин фонограммага җырламый. Репертуарында күбесенчә халык җырлары. Аның башкаруындагы җырларны өлкәннәр генә түгел, яшьләр дә яратып тыңлый. Әлбәттә инде безнең Бөгелмәбезнең бөтен хатын кызлары, әниләр, әбиләр, апалар, яшь кызлар да барысы да Эдуардның җырларын бик яратып кабул итәләр. Шуның өчен инде без менә Эдуардның җырларын бәйрәм сәлам итеп халкыбызга тәкъдим итәргә яңа матур программа әзерләдек. Безнең бу концертларыбызны бик яратып кабул итәләр. Концертта патриотик җырларга да тукталдылар. Улларын фронтка озаткан аналарга шулай теләктәшлек белдерделәр. Концертка килгән һәр бөгелмәле чарадан күтәренке күңел белән таралды. Эдуард Гафиятуллин барлыгы 15 җыр башкарды. Айгөл Шәрәфиева, Зирәк Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Балалар яшүсмерләр иҗат үзәгендә Әлмәтнең КВН балалар командалары фестивале яңа сезон ачты. Сәхнәдә 12 команда, шул исәптән Түбән Камадан кунаклар чыгыш ясады. Уен нәтиҗәләре буенча грантны Кесә КВН командасы алды. Әмма бу әле абсолют җиңү түгел. Әлмәтнең юниорлар лигасы Муса Ихсанов сүзләренчә командалар ел дәвамында берничә тапкыр очрашачак. Бер сүз белән әйткәндә, КВН хәрәкәте масштаблы булырга охшап тора. 3 декабрьдә Халыкара инвалидлар көне билгеләп үтә. Ел сайын 1 декабрьдән башлап Татарстанда инвалидлар декадасы уза. Аның кысаларында сәламәтлекләре ягыннан мөмкинлекләре чикле кешеләр өчен үткәрелүче турнирлар районыбыз инде башланып та китте. Лина Хәсән шуны дәвам итә. Инвалидлар декадасы кысаларында Ботыр хоккей клубы Нефтяник Слэш командасын иптәшләрчә матчка чакыра. Габдрахманлылар Тимроякта уйный, ә көчле рухлы спортчылар Шонада. Шоналы хоккей мөмкинлекләре шикле балалар өчен иң уңайлы спорт түрі. Бузда уенчылар Тимрояк урынына махсус шона һәм 2 кәшәкә куллана. Сәламәтлеге ягыннан мөмкинлекләре шикле хоккейчылар атнага 5 тапкыр шөгыльләнә. 2 тренировка төп физик әзерлеккә багышланса, 3-се бузда уза. Гомумән алганда республикада слэш хоккей белән шөгыльләнү мөмкинлеге тудырылган шәһәрләр сон бармак белән санарлык. Теләк булган очракта сәламәтлек ягыннан шикләүләргә карамастан спорт белән шөгыльләнә алу мөмкинлеге берләштерә, яшәргә омтылыш бирә. Мы пришли поболеть за Нефтяник Слэдж. У меня занимается здесь племянник уже больше года. Вот, желаем им удачи. Молодцы, ребята, держитесь. Боз сарайы узган елда төзелә һәм 2022 елдан кулланылышка кертелә. Шуңа күрә әлеге хоккей турниры биредә беренче тапкыр уза. Такие люди с ограниченными возможностями, которые, в принципе, как нам показалось, остаются без внимания, и вот для которых хотелось бы устроить такой маленький праздник.
Мы пригласили их сюда, предоставили автобус, то есть максимально всех привезли. Оештыручылар сүзләренчә, хоккей максатчан һәм тырыш булырга өйрәтә. Сәламәтлеге ягыннан мөмкинлекләре шикелләрдә спорт белән шөгыльләнгәнне күреп, 4 санны төгәл булганнар үрнәк алып, сәламәт яшәү рәвешен алып барып, сәламәттән дә сәламәт акыл икәнне истә тотып, спорт белән дус булып яшик. Лина Хәсәншин, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шығарылышта шулар иде. Мен Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Алия Байрамалова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.